Нурлат изменился, в принципе, я, в общем-то, Нурлат нык үзгәрде. Мин аның уңайыкка үзгәргәнен кайткан сайын сизәм. Бик күп биналар, зур төзелешләр, 2 елга бер тапкыр кайткач, бу аеруча сизелә. Ул Андреевка авылында туып үсә. Укып бетергәч Волгоград шәһәрендә чит ил фармацевтик компаниясендә эшли башлый. Кияүгә чыга, улы Станислав дөньяга килә. Әмма бер мәлне тормышы кискен борылыш ясый. Ул эше буенча җыенга баргач, америкалы Маркны очрата. Һәм менә инде 6 ел ул Висконсин штатының Фрэнклин шәһәрендә яши. Когда ты находишься далеко от своей страны, Үз илеңнән, якыннарыңнан еракта булгач, һәр вакыт нәрсәдер җитеп бетми кебек. Олыгайган саен чын кыйммәтләргә күбрәк игътибар итә башлыйсың. Ә бу гаилә, якыннарың, әти-әниең, абый-апаларың, балаларың. ценности именно. Безнең чит ил тамашачыларыбыз да бар икән дип баштан гаҗәпләнеп тә калдык. Әмма узган елдан Америка гражданлыгы алган Галина ханым туган җирен, кече ватанын сагынып, аның турында бик хөрмәт белән сөйли торган шәхес булып чыкты. Бүгенге көндә җир шарындагы тотрыксызлык һәм әледән-әле төрле халыклар арасында нәфрәт уятуга корылган сәясәт алып барылганда, гади халык арасында татулык хөкем сөрә ди америкалы ханым. Безнең шәһәрдәге рус чиркәвенә руслар да, Украина халкы да, хәтта америкалылар да бик теләп йөри. Аралашабыз, бер кайчанда башка милләт кешесенә салкын караш, начар мөнәсәбәт сизгәнем юк ди ул. Американцы в основном люди, которые больше... Америкалылар күбрәк үз гаиләләре турында уйлый. Алар сәясәт белән кызыксынмый да. Анда күпме яшәсәм дә караңгы чырай күрсәтүче булмады. Сколько там живу, я еще не чувствовала того, чтобы ко мне плохо относились. Күптән түгел Галина ханымның әнисе Лидия Егоровага 74 яшь тулган. Аны котлап яраткан кызы Нурлы телевидениесе аша җыр тапшырган. Тиздән укытучылар кине, әнием озак еллар балаларга белем бирде. Шул уңайдан тагы бер котлау бирергә киләм әле дип ышандырды ул. Ә без исә ерак континентларда да безнең тапшыруларыбызны яратучы, аларны бик азга гына туган якларына кайткан арада булса да карап өлгерүче тугры тамашачыларыбыз булуына сөендек.